Құрбан ғайыты мұсылман дүниясында ең якты бәйрәмләрнең берсе. Ул Ураза ғайытыннан соң 70 көн узгач, Зилхиҗҗә аеның 10 көнендә уздырыла һәм быел ул октябрьнең 4-нә туры килә. Иртәгә районыбыз мөселманнары мәчетләргә җыелып бәйрәм намазлары укыячаклар. Бәйрәм үзе Корбан чалу белән бергә 3 көн дәвам итәчәк. Әйе, иртәгә зур бәйрәм. Шул уңайдан районыбыз һәм шәһәребез башлыгы Равил Кузюров барлык нурлатлыларны Корбан ғайыты белән котлый. Хөрмәтле якташлар, иртәгә мөселманнарның иң зур һәм мөбарәк бәйрәмнәренең берсе Корбан ғайыты. Сезне изге Корбан ғайыты белән котлыйм. Корбан ғайыты ислам динендәге башка бәйрәмнәр кебек үк яхшы эшләр кылуны, рухи чисталыкка ирешүне, гөнаһларыбызны ярлыкауны чагылдыра. Әлеге бәйрәм бигрәк тә авыруларга, бәла-казаларга юлыккан мөселман кардәшләребезгә, олы буын вәкилләренә, ятимнәр һәм мохтаҗларга битараф калмаска, аларга игътибар һәм ихтирам күрсәтергә чакыра. Тормышта матди байлыктан бигрәк якыннарыңның, туганнарыңның игътибары һәм җылы мөгамәләсе күпкә кыйммәтрәк булуын искәртә. Бу бәйрәмнең иштәлеге нәкъ менә кешеләр мәнфәгатен кайгырту, аларны ярату һәм ярдәм кулы сузуга нигезләнгән. Хөрмәтле дин кардәшләрем, изге Корбан бәйрәме көнендә кылган дугаларыгыз кабул булсын, изге ниятләрегез һәм якты хыялларыгыз тормышка ашсын. Йортларыгызга бәрәкәт, күңелләребезгә иман нуры, гаиләләребезгә иминлек, тынычлык һәм мәхәббәт хисе иңсен. Барыбыз да изгелек эшләргә ашыгыйк. Корбан бәйрәме мөбарәк булсын. Ихтирам белән Нурлат муниципаль районы һәм Нурлат шәһәре башлыгы Равил Кузюров.